Аппак карлы кыш фасылының декабрь айы кеше күңелендә гөрләп узган яңа еллар белән истә каладыр кебек. Безнең гаиләдә бу ай зур горурлык белән әти-әниебезнең яшьлек туйларын хәтерләтеп тора. Дип язалар Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында гомер кичерүче Шаряевлар гаиләсе Мөнирә Мөнир кызы һәм Рәшит Сәлимҗан улына багышланган котлау хатында уллары Рөстәм, киленнәре Гөлназ, Жирновлар гаиләсе, кызлары Эльвира, кияүләре Дмитрий, оныклары Марсель, Рамиль, Эвелина, Арина, Радмир һәм Алина. 1982 елның 24 декабрендә безнең иң кадерле кешеләребез, әниебез һәм әтиебез бер-берләрен табып кавышканнар. Нәкъ менә шушы көнне аларга 7 күктә никах укылган. Хак Тәгаләнең әмере белән бу ике яшь парның никахлары бер һәм гомерлек булсын дип язылгандыр. Аллага шөкер, әтиебез белән әниебез бүген үзләренең рубин туйларын билгеләп үтәләр. 40 ел бергә гомер итү бәхете кемгә генә тия икән? Бу бит бер кеше гомере. Шул гомерне матур итеп, сынатмыйча яши белүдә үзе бер мәртәбә. Еллар узган сайын, яшәгән сайын без аларга карап сокланабыз. Алар Ходай насыйп иткән гомерләрен мәгънәле һәм матур итеп яши белә. Аларга без балалар гына түгел, тирә-юньдәгеләр дә сокланып карый. Кайда гына яшәсәләр дә аларны хөрмәт итмәгән кеше юк. Әти-әниебезнең яшьлек тормышы үзләренең гүзәл туган яклары, тырыш халкы белән дан тоткан Урта Терешка ягында узды. Исеме җисеменә туры килеп торган табигатьнең иң матур җирендә, җырчы кышлы, саф һавалы, урман уртасында урнашкан авылда аларның бөтен гомерләре үтте. Авыл тормышы җиңел булмагандыр, ләкин алар бер кайчан да зарлануны белмәде. Һәр эштән тәм табып, тормышның кадерен белеп яшәделәр. Бүрәнәнең авырын да, җиңелен дә бергә күтәргән кебек, тормыш йөгендә икәүләп тарттылар. Авыл җирендә халык ни белән шөгыльләнә алса, алар шуларның барысын да эшләде. Яз җитүгә бакча эшләре тотына. Җәй буе бакчалары яшелчә, җиләк-җимеш белән гөрләп тора. Аның янында сарай тулы мал-туар. Хезмәт алар өчен һәр вакыт зур энергия чыганагы булды. Хөкүмәт эшеннән соң җәмгыятькә файдалы хезмәткә дә вакыт таба иде алар. Шигырьләрдә әйтелгәнчә, еллар сукмагыннан горур атлап, сикәлтәле юлдан абынмый, 40 ел бергә гомер үтеп киткән ару талуларда тоелмый. Чыннан да, шул гомер эчендә ни генә кичермәгән бу ике җан. 40 ел буена шатлыклары да, кайгылары да уртак булган. Тату гаиләнең мәхәббәт җимешләре булып, 2 бала дөньяга килгән. Икебезгә дә, кызлары Эльвира, уллары Рөстәмгә дә яхшы тәрбия һәм белем биреп, зур тормышка аяк бастырдылар. Икебез дә үз тормышларыбызны кырып, инде хәзер үзебез балалар тәрбиялибез, укытабыз. Тормышның әшесен, тешесен татып яшәгән әти-әниебез бүгенге көндә улларының гаиләсе белән бергә гомер кичерә. Үрнәк әби белән бабай булып яшиялар. Һәр кем аларга яхшы киңәшләре, ярдәмчел булулары өчен рәхмәт әйтә. Язмышларында булган барлык авырлыкларны икәүләп җиңеп үткәрәләр алар хәзердә. Һәр туган көннәрен Худайга тапшырып яшиләр. Без белә-белгәннән бирле әтиебез белән әниебез дин юлында. Без дә аларга ияреп, дугалар укып өйрәнеп үстек. Балаларыбыз да ак яулыклы әби белән ак түбәтәйле бабалары янына барып, шифалы сүзләр ишетеп, дугалар тыңлап кайтырга ярата. Гомерләре буена изге юлдан барган, тормыш авырлыкларыннан сынмаган, сыгылмаган әти-әниебезгә без чиксез рәхмәтле. Алар безнең өчен зур бер өлге, оныклары өчен үрнәк булып тора. Кадерлеләребезнең бүгенге көндә исән-сау булуларына, изге дугаларыннан ташламыйча безгә терәк булып торуларына без бик шат. Барыбыз да әти-әнинең алдагы көннәре саулык-сәламәтлек белән, тигезлектә үтсен, балалар, оныклар бәхетен күрергә язсын дигән теләктә калабыз. Мең рәхмәт әйтеп, алар алдында баш иябез. Әле озак еллар әти-әнинең изге дугаларын тыңлап, йөрәк җылысын һәм шифалы сулышларын тоеп яшәргә насыйп булса иде. Әти-әни, язмыш сукмаклары сезне очраштырган, бер-берегез белән таныштырган, ике йөрәк берсе-берсен тапкан,
saf сөюләр сезне кавыштырган. Uşaq кабыздыгыз гомер көзе, күңелегездән читкә китмәсен. Мәңге сүнми торган сөю хисе сезне бер үк ташлап китмәсен. Бер-берегезгә ныклы терәк булып, 40 ел сез бергә яшисез. Яшәү дәврегездә ялгыш та сез авыр сүзләр белән дәшмисез. Теләкләрнең кайсын теләсәк тә, әти-әни сезнең хөрмәткә аз булыр күк олы рәхмәт хисе тулып таша безнең йөрәктән. Котлы булсын Рубин туйларыгыз, саулыкларның сезгә кырышы. Гел шатлыклар белән бүләк итеп яшәү балаларыгызның изге бурычы. Хөрмәтле Мөнирә Мөнировна һәм Рәшид Сәлимҗанович, Рубин туегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Туган нигез тарта гел үзенә, әткәй-янекәй көтеп торганда, бәхет тулы була шушы нигезләрдә, әткәй-янекәй тигез булганда, бәхет тулы була шушы нигезләрдә, әткәй-янекәй тигез булганда. Айырма дип сорыйм Ходаемнан, ялгызымны бер калдырма. Озын гомер бирче әткәй-янекәемә, парлы канатларын кайырма. Озын гомер бирче әткәй-янекәемә, парлы канатларын кайырма. Бар дөньяның яме сезгә иңгән, безнең өчен сез бит гөлләрдәй. Йортыбыздан нурлар, нурлар сибелгәндәй, сез булганда әткәй-әнекәйләр. Йортыбыздан нурлар, нурлар сибелгәндәй, сез булганда әткәй-әнекәйләр. Айырма дип сорыйм Ходаемнан, ялгызымны бер калдырма. Озын гомер бирче әткәй-янекәемә, парлы канатларын кайырма. Озын гомер бирче әткәй-янекәемә, парлы канатларын кайырма. Бар былбыллар кебек шикердәшеп, яшисез гел сайрар кошлардай. Сез булганда гына бездә бит бәхетле, айырма дип сорыйм Ходайдан. Сез булганда гына бездә бит бәхетле, айырма дип сорыйм Ходайдан. Айырма дип сорыйм Ходаемнан, ялгызымны бер калдырма. Озын гомер бирче әткәй-янекәемә, парлы канатларын кайырма. Озын гомер бирче әткәй-янекәемә, парлы канатларын кайырма. Парлы канатларын кайырма.